Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizni de tanıştırıp barabız. Siz Tatarlar tapşırın qarısız, bugünkü çıkarılışta. Tüben Vartı'da Tatar sınıfları. Tatar tili Türkiye tillerine kire. Şuna Tatar tilimizde kişi уже Türkiye tilindeki başka milletler bilen de söyleşeli. Şayan TV kanalı tamaşaçıları Оренбург ülkesinde. Балаларға бек көп ықши мультфильмнар, лабиринт ойыннары. Балалар келесі елға бірінші классқа баралар. Аларға ул ярдәмчелек дип күрәбез инде без. Әстерханда milletteşlerimiz tırmışı. Babam akşa hiya ikinci prisin, üçüncü prisin. Şuaytır pek көп prisinler alıp, ondan sonra Астрахандағы 17 присын алды. Onun hizmetin beyelev kirek mi? Ул газетканы чыгармый, ул безнең җәмгыятьтә дә бик яхшы, уңышлы эшләре белән таныш. Yeşil Fitness İski şehirde. Atna boyuna Tataristan яшьләре Иске шәһәрдәге безнең милләттәшләребезгә, кардәшләребезгә үзләренең спорт программасын алып килделәр. Tüben Vartı şehirinin 8. mektebinde Tatar sınıfı açıldı. Bu indi tuğan tilini öğrenme mümkünlüğü bulgan ikinci sınıf. Miras Milli Medeni Muhtariyeti şehir halkının ütinişini istettip, əligişini öz üstüne algan. Etno medeni okutunun nişik turmuş karşılığı hakkında kilesi yazmada. Milli büyüler, jırlar, şiirler Tüben Vartı'nın 8. mektebi şəhərinin barlıq Tatar cəməğətçiligin, hakimiyyət vəkillərin, ətiyənilər balalarını üzünə jiydi. Məktəb tarixində zor vaqığa, Tatar tili sınıfı açıla. Əligi oңайdan məktəb şəhər milli mədəni üzəgi yerdəmi bilən zor konsert proqramısı əzirləgənlər. Mədəniyyət, ғırıf ғadət, yolalar biridə buğundan buğunğa tapşırıla. Tüben Vartı'da Tatarlar xalıq sanı boyunca ikinci orunda. 40 тысяч татар проживает, представляете, башкир под 10 тысяч. Понятно, что поколение то уже, которое приехало осваивать север, оно уже старшее поколение, у них дети, у них внуки. Вот у этих внуков и детей есть потребность изучения традиций, обычаев татарского народа, об истории этого народа. Tatar tili sınıfı açılı Miras Milli Mədəni Muxtariyyətinin tırışlığı nəticəsi. İğanəşilər yardımında sınıf bölməsinə remont yasala, barlıq kirək cihazlar satıb alına. Oquşular da, müğalimləri Güliyə Yüzixanova da dulqınlanuların yaşırmilər. Şatlıqlı həm cavablı gün. Güliyə Yüzixanova başlanğıç sınıflarda indi 25 yıl oxuta. Ona tili dərslərin olub baru təqdiminə 5 qolla priza bula. Milli Mədəni Muxtariyyət Qazan Federal Universitetində oxub qaytu mümkünlüğün uyuştura. Tatar tili üz tilim, köngülüme bik tulgan til. Әниемнен теле, әтиемнен теле, әби бабамнен теле. Бик инде бик көңіл белән, яхшы көңіл белән Раббым нәсип кылсын, сау-сәламәт кенә балаларны укытырга, балаларга билем бирергә. Тантана көне булуга карамастан укучылар бүген 2 үк дәрес укыдылар. Бу дәресләргә шәһәрдәге һәр теләгән бала йөри ала. Инициатива идет в первую очередь от самих представителей данной национальности. У нас очень крепкая общественная организация «Татар Мирас», руководителем которой является Рафаил Равкатович Мухамедзянов. И в первую очередь, конечно же, есть запрос от общества, от родительского сообщества, от детей, да, для того, чтобы изучать свой родной язык. Әлеге төркемдә 8-дән 12 яшькә кадәрле 15 укучы, дәресләр бушлай һәр шимбә көнендә. Минем исемем Даниш. На прошлом уроке мы выучили вот эти фразы. Нисик синин херер, нисик синин симем, нисик слишен, мини слим. Хочу знать свой язык. Зачем? Чтобы когда я к бабушке приезжал, то понимал, что бабушка говорит. Татар теле матур тел. Бай тел. Шушы матур телне балалар өйрәнсеннәр иде, белсеннәр иде татар телен. Рәхәтләнеп бер-берсе белән аралашсыннар иде. Үз телеңне белү бик мөһим, бик кирәкле бирдем. Һәм шул мәсьәләсе дә бар. Без инде татар теле Төрки телләргә керә. Шуңа татар телемездә кеше уже
төрки телдәге башка милләтләр белән дә сөйләшәләр. Ну, телне белү гыйлем. Без гыйлем кеше гыйлемне инде безнең динебез буенча бишектән алып ләхәткә кергәнче бу дөньядан киткәнче өйрәнергә тиеш. Татар сыйныфын ачу әлеге вазгыятьне шишүдә мөһим адым. 8нче санлы мәктәптә юктан гына сайланылмый. Берничә ел элек биредә класстан тыш эшкә этномәдәни компонент кертелә. Город Нижневартовск, он многонациональный, но культурный, как вся наша страна. И очень важно, чтобы любая национальность, в том числе мой любимый татарский народ, имел возможность, несмотря что он находится не на территории Татарстана, допустим, а здесь, далеко в Сибири, изучать свой родной язык, культуру, свои традиции, историю. Түбән Вартаның 8нче санлы мәктәбендәге татар теле сыйныфы шәһәрдә икенче. Аның беренчесе 2 ел элек 11нче санлы мәктәптә ачылган иде. Коладагы балалар бакчасының берсендә шулай ук татар теле мәдәнияте, гореф-гадәтләре өйрәтелә. Бу әти-әниләрнең сорауы теләге. Киләсе елда Түбән Вартаның башка районында тагын бер сыйныф ачарга планлаштырабыз ди Мирас милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Рафаил Мөхәммәтҗанов. Роза Азиятуллина, София Хайруллина, татарлар, Түбән Варта шәһәре. Татар Каргалысы балалар бакчасының икесендә Шаян ТВ каналын даими күрсәтә башладылар. Бу татар телен өйрәтү максатыннан эшләнә. Шаян ТВ каналында балалар җырлыйлар да, бийләр дә, берсеннән-берсе матур мультфильмнар, тапшырулар карыйлар. Хәзер аларны барысында практик рәвештә эшне уңышлы һәм кызыклы итеп балалар бакчасындагы тәрбиячеләр куллана. Шаян ТВ каналын карауда күбрәк тамашачыны җәлеп итү өчен тагын нинди эшләр башкарыла? Барысы хакында тулырак Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова. Булай итеп җырлау өчен туган телне яхшы белергә кирәк. Гүзәл балалар бакчасында ирешелгән казанышларның берсе татар ансамблен оештыру. Чишмә башыннан ук даими җитәкчеләре. Безнең бакчага балалар яшьтә эшләрдән килә башладылар. Балаларны үстереп беткәч кенә инде башка бакчага затабыз. Анда инде безнең зур балаларыбыз китә. Лилия Гомәр кызы Гүзәл балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып 20 елдан артык хезмәт куя. Киләчәктә Шаян ТВ тапшырулары эшендә таяныч булыр дип ышана педагог. Шаян ТВ каналы инде ул безнең өчен бик кызыклы, кирәкле канал. Һәм дә безнең бәләкәй балаларыбыз өчен бигрәк тә. Ул каналны күп гаиләләр яратып карыйлар. Балалар бакчага килгәчтен кызыклы итеп сөйлиләр. Һәр бала талантлы дип саный музыка укытучысы. Безнең өйдә угыш колсаклар бар. Син алар белән уйныйсыңмы? Уйныйм. Күрсәт әле безгә уйны. Бу треугольник. Әгәр дә Татарстанда тел белү дәрәҗәләре төрле булган, балаларны өйрәтү өчен төркемнәр булса, регионнарда балаларның һәрберсенең тел белү дәрәҗәсенә нигезләнеп үзләренең эшчәнлек төрләрен үзгәртергә һәм яраклашырга туры килә. Бу инде тәрбиячеләргә бик күп таләпләр куя. Белем ягыннан да, технология, ысулларны белү ягыннан да. Шуңа да регионнарда эшләүче тәрбиячеләргә таләпләр арта. Оларга зур профессиональ проблемаларны хәл итәргә туры килә. Чөнки төркемдә телне бөтенләй белмәүче, ишетеп аңламаучы һәм иркен сөйләшүче балалар бергә утыралар. Безнең балалар бакчасында 200-гә якын бала йөри. Бакчабызда 6 төркем. Шаян ТВ каналын бик яратып карыйбыз. Әти-әниләребез дә ярата ул каналны карарга. Киләчәктә дә безгә татар телен өйрәнергә, гореф-гадәтләребезне сакларга бу каналның программалары ярдәм итер дип уйлыйбыз. Кечкенә музей почмагында булдырганнар. Шаян ТВ каналы программасының тарих битләре нигезендә туган якны өйрәнү дәресләрендә кертергә планлаштыралар. Татар Каргалысында 18 яшькәчә 1000-нән артык бала бар. Шуларның 200-е шушы Гүзәл балалар бакчасына йөри. Ә инде аларга 6 яшь тулгач, алар башка балалар бакчасына күчәләр. Менә хәзер без шунда барабыз. Бу Татар Каргалысының 2нче балалар бакчасы. Мәктәп белән балалар бакчасы бер кыек астында. Беренче катта нәниләр, икенчесендә башлангыч сыйныф укучылары. Хәзер мәктәпкә кергәндә дә, укыганда да таләпләр бик зур. Бу эш төркемне беренче сыйныфка әзерлиләр. Шуңа да уку-укыту программаларына игътибар зур. Шаян ТВ каналын карау өчен аерым вакытта каралган. Барысы да онлайн режимда күрсәтелә.
Біз сіздің білен бала бақшасында нендей программа қарадық? Мәктәпкә кадәр татар телен яхшы өйрәнү өчен Шаян ТВ программаларда ярдәмгә киләчәк. Линара Шарипова балалар бакчасында күп еллар эшли. Шулай да безнең өчен бу программада яңалыклар күп, дип сөйләде тәрбияче. Мугалим белән балалар арасындагы әңгәмәдән күренгәнчә, сабыйлар Шаян ТВны игътибар белән карый. Бүгенге көндә регионнарда яшәүче татарларга телне, милләтне саклап калу бик зур әһәмиятле һәм җитди проблемаларның берсе булып тора. Балаларға бик күп ықшый мультфильмнар, лабиринт уйыннары. Балалар киләсе елга 1 класска баралар. Аларга ул ярдәмчелек дип күрәбез инде без. Шаян ТВ телеканалының төп максаты татар мөхитен тудыру, балаларны туган телне, халкыбызның тарихын, мәдәниятен өйрәнүгә этәрү. Данияр Шафеев балалар бакчасына йөрүче 75 сабыйның берсе. Яраткан каналы да бар икән. Шаян ТВ. Гаиләләре белән бергә карыйлар, вакытлары да билгеле. Шаян ТВны карыйбыз эштән соң кеш белән. Бабай белән. Бабай, әби эштән кайткач, анагыбыз кайткач, кеш белән утырып карыйбыз. Где-то сәгать 8-ләрдә була инде. Яратып өлгергән тапшыруларга яңалары да өстәлә. Күчтән эш дигән передачаны уже күптән карыйбыз. Менә бер 2 атна, наверное, телекартадан Шаян ТВны таптык. Шуны бала бик яратып карый. Оренбург татарлары өчен каналны кайдан һәм ничек карау өчен мәгълүмат артты. Бу атнадан өлкә татарларының атналык Яңа вакыт газетында ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета белән бер рәттән Шаян ТВның да атналык телевизион программасы басыла башлый. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Әстерханда милләттәшләребез тормышы. Бабам акча зия, икенче присын, üçüncü присын, шулайтыр бик күп присыннар алып, аннан соң мынамындагы Астерхандагы 17 присын алды. Аның хезмәтен бәяләү кирәкме? Ул газетканы чыгармый, ул безнең җәмгыятьтә дә бик яхшы, уңышлы эшләре белән таныш. Яшел фитнес Иске шәһәрдә. Атна буена Татарстан яшьләре Иске шәһәрдәге безнең милләттәшләребезгә, кардәшләребезгә үзләренең спорт программасын алып килделәр. Әстерханга булган сәфәребез дәвам итә. Бүген без сезне әлеге төбәкнең зур ихтирамлы кешеләре, милләттәшләребез Хәсән Котлалиев һәм Ыркыя Сәйфетдинова белән таныштырырбыз. Алар җирле дуслык татар иҗтимагый оешмасының алыштыргысыз вәкилләре, һәр чараның үзәгендә кайныйлар һәм бик кызыклы, үзенчәлекле һөнәр ияләре дә. Әстерхан өлкә планетарияның үсеше, мәгълүмати һәм күрсәтмә материалларга бай булуы турыдан-туры аларның исемнәре белән бәйле. Тулырак алдагы видео язмада. Иксез-шиксез галәм киңлеге, соклангыч куркынычта, сораулар күп. Кешелек күпме генә өйрәнсә дә, ачылмаган серләр һаман кала бирә. Ләкин шул гаҗәп дөнья һәр чак үзенә тарта. Мин даже вот дачага чыгам, кишен. Карып, яхшы дигән күктә ялдызлар ялтырый икән. И мин чам начинаю карарга, менә бу Вега, Дене, Альтаир, Сириус. Потом звезды постоянно светятся ярко. Есть переменные звезды, есть еще звезды пульсирующие. Они все очень разные. Инде сүзне галәмнән башлавыбыз да юктан гына түгел. Ыркыя Сәйфетдинова 34 ел дәвамында Әстерхан өлкә планетариенда эшли. Төбәктәге педагогия институтында физика-математика факультетын тәмамлагач, укытырга Кыргызстанга җибәрелә. Аннан кире кайта, мәктәпкә урнаша, бераздан планетарийга эшкә чакырыла. Хезмәтен электр буларак башлый. Озак та үтми директор итеп билгеләнә. Планетарийны үстерү, камилләштерү, материаль яктан байыту өчен бөтен көчен, тырышлыгын куя. Безнең планетарийда без йылдызларны аппаратдан күрсәтүдән башка, мин решил организовать музей космонавтики. И первое, что я заказал, так мин был макет первого спутника. И первый спутник, и третий висит, и скафандр есть, и ложемент Романенко, и скафандр, которым Леонов летал в космос. Без планетарийда алар турында сөйлейдік, космонавтлар турында, целые лекции были. Бізде были диапозитивы, слайды,
аппараты мы на стенках показывали, вот на этом куполе мы показывали. Ил күләмендәге төрле конференцияләргә, очрашуларга йөри, иң истә калганы Королев укулары ди Орхыя апа. Шунда ул танылган галимнәр, космонавтлар белән таныша. Гомумән, Галәм, планетарий Орхыя апаның ире Хәсән Туктар улында да зур кызыксыну тудыра. Иҗтимагый башлангычларда ул Орхыя апаның ярдәмчесе дә була. 12 апрель 1961 ел Юрий Гагарин кешелек тарихында беренче тапкыр җир тирәли очыш ясый. Сарытау өлкәсе Смеловка авылында җиргә төшә. Газеталарда аны җирдә иң беренчеләрдән булып, шушы авыл кешеләре Анна Акимовна Тахтарова һәм аның оныгы Рита каршы алган дигән мәкаләләр басыла. Космоска очуның 50 еллыгы уңаеннан бу кешеләрне эзли башлыйлар. Алар Әстерхан өлкәсенә күченгән булып чыга. Ярдәмгә Хәсән Туктар улы алына. 2011 елда Кирдода Нина Семеновна, заместитель президента Ассоциации музеев космонавтики. И шул, звоните, давай-ка эзләргә. Она уже проживает в Фурбалях, прям центрда. Таши, бритажла. Ну, каждый сорвался. Как звать? Рита. Как отчество? Румия Рашидовна. Как вы татарша? Скорее татарка. Али Хаят. Без тапкаш. Хазар инде китапларда язала. Татарка встречала. Гомумән милләттәшләребезне берләштерү, тел, мәдәниятне күтәрүгә керткән өлешләре дә зур бу гаиләнең. Хәсән Котлалиев бүген дә Дуслык татар иҗтимагый оешмасы өлкә советы әгъзасы. Хәзер ана Руссафаров не даст соврать. Бөтен андый-мондый серьезный эшне Анвар Ибрагимович үземә кушам. Как самое ответственное, да. Рахмат үзенә за доверие все время. Хәсән абый Әстерхан дәүләт техник университетын тәмамлап, төрле җитәкче урыннарда эшли. Орхыя апа белән тормыш коруларына да инде 60 ел. 2 бала тәрбияләп үстергәннәр, 4 оныклары бар. Алга таба да балаларыгызның кадерен, ил хөрмәтен тоеп, сөенеп яшәргә язсын сезгә. Гөлия Садыкова, Татарлар, Әстерхан. Шундый кешеләр дә була. Алар артык тавыш күтәрмиләр, югары вазифа биләмиләр, әмма аларның эшчәнлеге иҗтимагый тормышта бик кирәкле. Ә бит нәкъ менә иҗтимагый тормыш Россия төбәкләрендә милләттәшләребез барлыгын раслый. Шөкер, халкыбызның андый шәхесләр аз түгел. Бүген сезне Магнитогорский татарлары тормышында мөһим урын тотучы, көчле рухлы, күп эшләрнең башында торучы милләттәшебез Рауил Хөснетдинов белән таныштырырбыз. Хәзер аларны магнитогор самородоклары дип атайлар. Консерваторияны укып бетергәч, нишләргә кирәклеген белми йөргән егетләргә Равил Хөснетдинов очрай. Менеджер сыман безне кулына алып яшәү өчен чара булышты. Үсәргә ярдәм итте ди егетләр. Баян позитив коллективы егетләрне ярдәм иткән кебек, Равил Хөснетдинов үз гамәлләре белән күп милләттәшләренә үсәргә йогынты ясаган. Бар эшен ул бер максат белән, халыкның киләчәген күзәлне тотып башкара. Всем бы татарам быть такими, как Равиль, потому что он светлый, умный, интеллигентный, думающий человек. И благодаря, может быть, во многом ему, что он умеет так тонко подойти к людям, с ними поговорить, мы все понимаем то, ради чего мы собираемся в этом городе. Я имею в виду татарская автономия татар. Шуннан да шәһәр өчендә, милли оешма өчендә Равил бик күп гамәлләр башкара. Бүген Магнитогорск татар җәмәгатьчелегендә эшләүче күп кенә яңа проектлар аның идеясы, инициативасы буенча оештырылган. Магнитогорскида Татарстан Фәннәр академиясының Шиһабиддин Мәрҗани исемендәге Тарих институты филиалы булдырылды. Берничә ел дәвамында Үзәк шәһәр китапханасында Татарика тарих этнография клубы эшли. Аның утырышларына килеп, кешеләр милләтнең үткәне турында җирле тарихчыларның, шулай ук Казаннан, Уфадан, Чиләбенән махсус чакырылган галимнәрнең лекцияларын тыңлыйлар, фикер алышалар. Миссия клуба не только работа со своим населением, с татарским, да, но и работа и воспитание, так сказать, окружающего населения, потому что это не менее важный момент в работе автономии, в том числе и клуба, воспитание и, так сказать, пропаганда татар, татарской культуры среди там, русского населения и среди представителей других этносов. Берничә ел инде шәһәргә һәм металлургия комбинатына нигез салучы репрессия корбаннарына һәйкәл кую буенча эш алып барыла.
төрле милләт кешеләре кергән бу оештыру төркемендә Равил җитәкли. 10 лет инициативная группа наша работает по продвижению этой идеи, но пока, к сожалению, мы, так сказать, наталкиваемся на непонимание. Но мы надеемся, что мы все-таки, так сказать, так или иначе переборем косность, так сказать, в мышлении и, так сказать, памятник будет сделан. Әгәр дә һәйкәл куя алсак, Магнитогорскиның кайбер мәктәпләрендә ана теле дәресләрен индерүгә ирешсәк, бу гаделсезлеккә бер төзәтмә булачак, ди репрессия корбаннары тукымы Равил Гатаула улы. Хөснетдиновның милләте файдасына башкарган тагы бер зур гамәле Татар рухы газетасы. 10 мең даналы 8 битле булып ай сайын чыккан бу вакытлы басманың баш мөхәррире буларак үз янына иҗади, битараф булмаган команда туплаган. Энтузиазм белән дус эшләгән коллективның хезмәт нәтиҗәсе газетны шәһәрдә генә түгел, Чиләбе өлкәсеннән читтә дә алдырып, яратып укыйлар. Так как он выстраивает, это далеко не каждому дано. Это когда дело нашло человека, и человек нашел свое дело. Вот, мне кажется, вот такой вот редкий случай. Поэтому получилось. Ул газетканы чыгармый, ул безнең җәмгыятьтә дә бик яхшы, уңышлы эшләре белән таныш. Безнең халык, Магнитогорск халкына. Магнитогорскида яшәүче ватандашларыбызны халык тарихын, туган якны өйрәнү, шәхесләрнең хәтерен мәңгеләштерү кебек кирәк булган лаеклы эшләргә кызыксындырып, дәртләндереп йөртүче дә Равил Хөснетдинов. Это такой человек, который оставляет след в твоем сердце, потому что он неравнодушный, он интересный, он пассионарный, это его любимое слово. Он оригинальный в своих каких-то решениях. И, находясь рядом с ним, всегда интересно, всегда он побуждает к каким-то поступкам. И я обратила внимание, что, находясь рядом с ним, ты начинаешь развиваться. Мы ему верим и с удовольствием помогаем и газете много лет уже, и тому, чем занимается татарская автономия. И в этом, конечно, очень огромная роль Равиля, человека объединяющего и понимающего того, что он хочет сделать. Гүлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Татарстан Республикасы мәркәзе үзендә дөнья күләм спорт чараларын кабул итә һәм Казаныбызда заманча спорт сарайлары төзелә. Бүген ул Россиянең спорт башкаласы исемен горур йөртә. Күптән түгел Казаннан Төркиянең иске шәһәренә яшел фитнес социаль спорт хәрәкәте килде. Паркларда спорт юнәлешләрен популярлаштыру максатын куйган проект турында тулырак Илсур Нафиков видео язмасында. Исәнмесез. Бу көннәрдә Татарстан Республикасы яшьләре һәм яшел фитнес проекты Иске шәһәрдә. Атна буена Татарстан яшьләре Иске шәһәрдәге безнең милләттәшләребезгә, кардәшләребезгә үзләренең спорт программасын алып килделәр. Иске шәһәрнең төрле паркларында, төрле җирләрендә, төрле мәйданнарында спорт программалары тормышка ашырылачак. Һәм инде бүген аның беренче көне, ачылыш көне. Һәм яшел фитнес проектының Иске шәһәрдәге беренче адымнары. Әйдәгез, бергә күзәтеп алыйк. 2015 ел Татарстанда парклар һәм скверлар елы итеп игълан ителгәннән соң бу аланнарда барлык татарстанлар өчен сәламәтләндерү максатлы яшел фитнес проекты башланып китте. Проектның төп максаты ачык һавада зумба, йога һәм башка заманча спорт программалары. Татарстан Республикасы туризм үстерү үзәге бу яңа юнәлеш белән Төркияне таныштырырга булды. Без Татарстанны танытырга килдек. Хәзерге вакытта туризм яңанан күп яңа проектлар бар. Без яшел фитнес проекты белән элемтәдә. Соңгы вакытта яшьләр сәламәтләндерүгә күп вакыт игътибар итәләр. Иске шәһәр администрациясе дә бу проект белән кызыксынды. Безнең милләттәшләребез дә монда күп яши. Шуңа күрә без монда бүген. Яшел фитнес социаль спорт хәрәкәте чит илләргә чыгып, беренче буларак тәҗрибәсе белән кардәш шәһәре булган Иске шәһәрдә уртаклашты. Программада ачык һавада күмәк иртәнге зарядка, төрле юнәлешләр буенча спорт күнекмәләре белән шөгыльләнү, өлкәннәр һәм балалар өчен интерактив зоналар, конкурслар һәм бүләкләр уйнату. Исәнмесез, минем исемем Мурат. Green Fitness – это проект по проведению бесплатных тренировок на свежем воздухе. На данный момент мы запущены уже в 63 городах по всей России. И к нам присоединилось порядка 300 тысяч участников. И вот впервые мы вышли на международную арену и запустились в городе Иске шәһәр, город-побратим с Казанью. И, на мой взгляд, проект «Зеленый фитнес» является
является неким таким проектом по укреплению взаимоотношений городов-побратимов. Иске шәһәр татар милли оешмасы агзалары да Казаннан килгән милләттәшләребез белән очрашырга килделәр. Татарстаннан чит илләргә килгән проектлар һәм шәхесләр вакыт табып, җирле татар җәмгыятьчелеге вәкилләре белән очрашырга, кайткач аларның тәкъдимнәрен исәпкә алып эш итәргә тырышалар. Дөнья буйлап сибелгән татар кешеләренең Татарстан Республикасы хөкүмәте белән турыдан-туры аралашу мөмкинлеге булу игътибар һәм ихтирамга лаек. Бәйрәм шундый рәхәт булды, шундый матур булды. Татарлар килделәр, бәйрәм күрсәттеләр. Мин балам белән килдем, споры ясадык, бик куандык, бик матур булды. Рәхмәт. Шулай итеп, кардәш булган Иске шәһәргә Казаннан Яшел фитнес социаль сәламәтләндерү проекты килеп җитте. Атна буена шәһәрнең төрле паркларында спорт һәм сәламәтләндерү программасы дәвам итәчәк. Һәм барлык Иске шәһәр халкын без бу программаларга чакырып калабыз. Ә инде минем әйтүемчә, сәламәт тәндә, сәламәт рух дуслар. Бергә булыйк, бердәм булыйк, һәм сау сәламәт булып калыйк. Махсус татарлар тапшыру өчен Касым Нурдинов, Илсур Нафиков, Иске шәһәр, Төркия. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге менә шулар. Татарлар тапшыру һәр вакыт сәяхәттә. Алда безне әле ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр көтә. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз.